Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Азнақай янгын сөндіру бөлігі яңа техникалы болды. Машиналарның бірсі Ақтөбеге азатылачак. Әлмәт балалары азан айтып сынашты. Бу вакыйга дуслаштырады ди оештыручылар. Әлмәндәр мультфильмының русчалаштырылган түрі дөньяга чыкты. Нефтчеләр башкаласы аны беренче булып күрде. Азнакайның янгын коткару бүлеге автопаркы бір юлы берничә берәмлек янгын сөндіру техникасы белән тулыланды. Әлеге олы бүлекне Татнефть компаниясе ясады. Өр-яңа 3 КАМАЗ машинасы ачкычларының бүлек начальнигы Булат Шайхетдинов тантаналы шартларда кабул итеп алды. Теманы Эльмира Шарифуллина дәвам итә. Килешү подразделенияларының төп бурычы гадәттән тыш хәлләр санын киметү һәм кешеләрнең үлемен булдырмау. Заманча техника һәм җиһазлардан башка алга куелган бурычларны үтәү мөмкин түгел. Әлеге машиналар янгын сөндерү һәм кешеләрне коткару өчен җиһазлар белән тулысынча тәэмин ителгән. Мы получили новую технику. Татнефти это 3 автоцистерны на базе КАМАЗ. Они, как все видите, повышенной проходимости. Данные нуждались мы в данных КАМАЗах, потому что данная старая техника уже была морально и технически устаревшая. Машиналар көчле, авария коткару гидравлик җиһазлары белән баетылган. Идара итү эше кабинадан, йөртүче тарафыннан дистанцион рәвештә башкарыла. Монда техника җитештерү берләшмәләрендә янгын куркынычсызлыгын бермә-бер арттыра. Например, вот это вот обозначает то, что с левой стороны это на полность объема емкости воды, с правой стороны это наполнение пены. Обычно хотя бы такая мелочь, но она очень сильно помогает на пожаре. То ли ты подходишь, спрашиваешь, сколько у тебя емкости воды к водителю, то ли ты видишь за 300 метров, ну, условно за 100 метров 50 на пожаре, видишь у тебя по индикации, что у тебя воды осталось то ли половина, то ли полная, то ли у тебя совсем израсходована вода в емкости. Машиналарның берсен Ақтөбе зонасына озатачаклар. Шулай ук Татнефть компаниясе ярдәме белән быел янгын сөндерү бүлегенә капиталь ремонт ясалачак. Моның өчен кирәкле җиһазлар алынган, инде эшне дә башлаганнар. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ирекле янгын сөндіру командалары үшін техниканы модернизациялау мақсатынан янгын сөндіру прицеплары ел азагында Әлмәт районында да яңартылды. Махсус техника сулыклардан су һәм башка янгын сөндіру сыйкларын ташу һәм бирү конструкциясе белән җиһазландырылган. Әлеге техника Багряжникойская, Бишмунча һәм Клементейкина авыл җирлекләренең ирекле отрядларына җибәрелде дип хәбәр итә район башлыгы матбугат хезмәте. Күргәнегезчә, республикада калалар үсеше белән салалар үсешенә дә тиешле игътибар бирелә. Ел саен авыл җирлекләре өчен төрле грант бәйгеләре игълан ителә. Моннан тыш Татнефть компаниясе дә төбәгебездә авыллар хакында кайгыртуын дәвам итә. Мисал өчен Урман Кәләе авыл җирлегендә генә дә соңгы елларда су һәм канализация линияләрен яңарту мөмкин булган. Теманы Рәдифә Нигъманова дәвам итә. Урман Кәләе авыл җирлегенә 1952 елда нигез салына. Төгәлрәк әйтсәк, шул елны районда Кәләе станциясе барлыкка килә. 1961 елда исә биредә урман хуҗалыгы җитештерү цехы булдырыла. Урман хуҗалыгына бәйле чимал әзерләү бурычы куелган оешмада эшләүчеләрнең саны арту сәбәпле биредә торак пункт барлыкка килә. 1975 елда биредә яшәүчеләрнең саны 1200 кешегә җитә. Халык саны арту нәтиҗәсендә биредә җирле үзидарә советы булдыру ихтыяҗы туа. Шулай итеп, Урман Кәләе авыл җирлеге барлыкка килә. Аның составында рәсми атамасы Әлмәт булган станция һәм Кулшариф станциясе карый. Тимер юлчылар нигез салган торак пунктта 2262 кеше теркәлгән. Башлангыч һәм урта мәктәп, табиб амбулаториясе, 2 балалар бакчасы, берничә кибет, мәдәният йорты эшләп тора. Например, в 2018 году была отщебенена дорога по улице Победы протяженностью 1150 метров. 2018 елда Җиңү урамына таш түшәлде. Аның озынлыгы 1150 метр тәшкил итте. 19-20 елларда Яшьләр урамы, Визит һәм Шатлык кибетләре арасындагы юллар ремонтланды. Подъездную дорогу по улице Молодежной, также от магазина Визит до магазина Шатлык отремонтирована дорога, щебенена. Такие работы были сделаны. Авыл җирлеге башлыгы Ленар Фәләхиев сүзләренчә, үзара салым программасыннан тыш та ел саен үсештә булган торак пунктта күп фатирлы йортларны капиталь төзекләндерү, юлларга таш түшәү программалары тормышка ашырыла. Моннан тыш нефтьчеләр ярдәме белән су линияләрен тәртипкә китерү, канализация челтәрләрен төзү буенча саллы эшләр башкарылган. Бу Татнефть компаниясе гранты бәрабәренә мөмкин булган. На эти средства
Они нам приобрели 3000 метров трубы. Ул акчаларга 3000 метр турбалар сатып алынды. Пушкин, Бекчурин, Ткачик, Набережная, Луговай урамнарында су бөтенләй юк иде. Без ул урамнарны сулы иттек. И на эти средства, как говорится, мы сделали водовод на этих улицах. Авылның үсеше хакында авыл мәктәбендәге балалар саны да сөйлим. Бүген биредә 182 укучы белем ала. Аларга 17 укытучы белем бирә. Мәктәп директоры Фәрида Хурамшина сүзләренчә, соңгы берничә елда дәүләт программалары аларны да читләп узмаган. Биредә районда беренчеләрдән булып үсеш ноктасы программасы буенча сыйныфлар үзгәртеп корылган. Яңа уку елына исә ашхана тулысынча ремонтланган. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сүз уңайынан 2023 елда Татарстанда 2 миллион 187 мың тонна сөт җитештерелгән. Бу алдагы ел белән чагыштырганда 7%-ка артык. Шулай ук 1 миллиард 570 миллион дана йомырка һәм 512 мың тонна тере үлчәмдә төрлек һәм кош ите җитештерелгән. Бу хакта Татар-информ агентлыгы хәбәр итә. Сөт җитештерү үсешенең бер ноктасы сөт фермалары һәм комплекслар төзү. Узган ел 10,6 мың башка исәпләнгән 19 сөтчелек комплексы файдалануга тапшырылган. Әлмәтнең Нурлы мәчетендә балалар арасында ел саен үткәрелә торган Азан укучылар бәйгесе быел да узды. Чараны Әлмәт районы мөхтәсибәте оештырды. Азан бәйгесендә районда яшәүче 7 яшьтән 14 яшькә кадәрге 50-дән артык ир бала катнашты. Алар һәр фарыз намаз алдыннан 5 тапкыр дуга белән укыла торган Азанны матур һәм дөрес укуга ярыштылар. Хотите победить? Желайте своему брату победу, а ангелы будут молиться за вас. Чараны ачып Әлмәт районы имам мөхтәсибенең социаль мәсьәләләр буенча урын басары Рузел Хәсрәт Ихсанов чыгыш ясады. Ул мондый бәйгеләрнең яшь буынны ислам кыйммәтләре белән таныштыруын һәм аларны берләштерүен ассызыклады. Балалар бәйгегә тырышып әзерләнгән ди оештыручылар. Бу аңлашыла да. Аларның күбесе көн саен 5 тапкыр фарыз намаз укый, ә ул һәрвакыт азан белә башлана. Мен инде 3 яшьтән уже намаз укыйм, миңа хәзер 10. Мен әзерләндем конкурска, көн саен азан әйтеп, менә азанны репетировать итеп. Бу әйберне зурлау, аны улуглау, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу тәкъвалыктан дип әйтә. Ягъни безнең менә бу дине безнең күрсәтә торган әйберләре азан, намаз, без аларга зур әһәмият бирергә тиеш һәм балаларыбызны тәрбияләп, аны күрсәтеп, анарга өйрәтеп, менә шундый чаралар үткәреп, аларны шунда катнаштырып, дин белән бергә үсергә. Bu bәйге бик кирәк. Менә кайбер кешенең балалары яхшырак белә, яхшы тырышсыннар, шуларга карап тырышсыннар, бергә матур итеп укысыннар, өйрәнсеннәр. Жюри әгъзалары Сарман районы имамлары азан әйтүчеләрне 3 яшь номинациясендә бәяләде. Чыгышлар арасындагы тәнәфесләр вакытында балалар дини викторинада катнашып татлы бүләкләр ала алды. Чара ахырында җиңүчеләр һәм призерлар кубоклар, грамоталар, акчалата премияләр белән бүләкләнде. Катнашучыларның барысы да Әлмәт мөхтәсибеннән диплом һәм татлы бүләкләр алды. Әлеге бәйге турында тулырак мәгълүматны 16 февральдә 20 сәгатьтә эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруында карый аласыз. Рәдифә Нугманова, Энҗи Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Әлмәт иҗтимагый үзәгендә татар мультфильм берләшмәсе җитештергән Әлмәндәр анимацион фильмының русчалаштырылган төрен тәкъдим иттеләр. Фильм татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Проектка Татнефть компаниясе зур ярдәм күрсәтә. Нефтчеләр ярдәме өчен рәхмәт йөзеннән Әлмәт тамашачылары әлеге фильмны беренче булып карый алды. Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәре яңадан тамашачыларын сөендерә. Былтыр татар балалары аның мультфильмы белән танышкан булса, быел инде татар телен белмәүчеләр дә аны яратып кара алды. Синең бу повесткаңа барып кол коймыйм. Ник? Ана хәзер әлең үзе килсәң. Алай булмай. Була. Минем анда барып иргә вакытым юк. Ничек? Өйләнәсең бар? Нишлисең бар? Өйләнәсең бар.
Күллүрүп үтірәсің сен әлмәндә. Сен ağzını açırma ya. Фильм режиссер Сергей Киатров тарафыннан төшерелгән. Нәк әсәрдәгечә, ләкин бөтенләй башкача ди Сергей Владиславович. Иҗади команда гомуми сюжетын саклап калса да, әҗәл тарихын арттырып, аның дөньясын, хезмәтен күрсәтеп, төп герой итеп чыгара. Фильм тарихы буена нәк ул үзгәрә. И вот однажды, на 1933 году, меня посылают в Африку за Ибрагимом Цоя. А у него, на секундочку, 600 жен. А тот снаряд не погиб. Мы хотим пропагандировать, мы хотим прославлять. Без мондай әсәрләрдән танытырга, данларга телибез. Һәм бурычыбыз да әлеге әсәрне тагын да киңәйтү. Аны спектакле, җырлары, сувенирлары, ә хәзер мультфильмы да бар. Без исә бөек әсәргә кагылдык һәм аны анимацион фильм итеп ясау безнең өчен зур бәхет. Великому произведению и сделать его анимационным фильмом, это, для нас было счастье. Мультгеройлар, Камал театры артистлары спектакльдә әҗәлне уйнаган Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Равил Шәрәфи, республиканың атказанган артистлары Эмиль Талипов, Илнур Закиров, шулай ук Ләйсән Гатауллина тавышы белән сөйләшә. Я понял, все сделаю. Я смерть твоя. Пусть живет. В исключительных случаях. Спектаклем караган бик күптәннән таныш тавыш. Ул гомерлеккә без беләки вакыттан уже истә калган тавыш. Аны сразу танып була. Ностальгия хисләре. Әйе, балачак искә төшеп китте. Аны таныгач, күргәч, ишеткәч бик күңелгә рәхәт булды. Фильмга Мария Сергеева гомуми хронометражы 30 минуттан артык берничә оригиналь җыр яза. Төп темасы Ала карга җыры. Şiber kızlar kışmaska, şiber kızlar kışmaska. Бүгінге шулар еді, мен Лейсен Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.